Татарстан Республикасы Дәүләт сынлы сәнгать музейының хәзинә галереясы Бакый Урманчы туына 125 ел тулу уңайыннан Бакый Урманчы исемендәге Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгы премиясенә конкурс башлануы игълан итте. Тулырак Ләлә Зайнуллина сюжетында. Күргәзмә конкурска милли мәдәни ахаң өстәп, алпар этно-фольклор төркеме ачып җибәрүе юкка түгел. Бакый Урманчы сынлы сәнгать һәм сәнгать билеме өлкәсендә иң абруйлылардан саналу белән беррәттән уен коралларында да уйнаган. Бакый Урманчы исемендәге премия 1998 елдан бирле тапшырыла. Төрле елларда аны республиканың әйдәп баручы сәнгать белгечләре һәм рәссамнар ала. Быел инде аның юбилейына багышлап күп чаралар узды. Минем үземә дә шуларның берничәсендә катнашырга туры килде. Чөнки мин Бакый аганы күреп белгән кеше һәм аннан әзме күпме өйрәнгән, аннан дәресләр алган, аның шәкерте дип саналырлык кеше. Шатланып, рухланып һәм Бакый аганы искә алып, шушы эшләребезне куябыз. Бигрәк тә менә соңгы 5 ел эчендә эшләнгән эшләр монда гадәттә. Бәйге сәнгать әһелләренә декоратив гамәли сәнгать юнәлешенә ярдәм итү һәм киң җәмәгатьчелек игътибарын милли сәнгатькә җәлеп итүгә юнәлдерелгән. Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгының Бакый Идрисович Урманчы исемендәге бәйгесен оештыру ул бик тә урынлы. Әйтергә кирәк, бәйгедә катнашучыларның саны һәм шулай аларның исемлеге еллардан елларга алышынып тора. Татар дөньясы бит әле Татарстан һәм Башкортстан белән генә бетми. Ни кызганыч, безнең бәлки Россия Федерация киңлекләрен карагыз. Бәлки янда ерак шәһәрләрдә, ерак өлкәләрдә яшәп иҗат иткән авторлар бардыр. Үз эшләрен җибәргә бәлки мөмкинлек дә бирмәгәндер. Киләчәктә монда искә алырга кирәк. Бәйгенең һәр номинациясында җиңүче билгеләнә. Шулай ук акчалата бүләкләү каралган. Хәзинә галереясының 3 залында эшләүче күргәзмә 21 июльгә кадәр дәвам итә. Ләлә Зайнуллина, Тахир Хасанов, Татарстан яңалыклары.